Аллаһның бөек нимәте белән пәйгамбәребезнең хәдисләрен, пәйгамбәр пәйгамбәребезнең тормыш юлын өйрәнүне, укуны дәвам итәбез. Һәм Аллаһ субхана тәгалә шушы дәресләргә бәрәкәт бирсен, шушы гыйлемнәрне файдалы гыйлемнәр итсен. Һәм инде үзебезгә дәген, тыңлаучыларга дагын һәм шулай башкаларга дагын бу дөньяда һәм ахирәттә э, файда китерсен. Амин. Һәм чиратта хәдис 240 хәдис Ган Әби Бурдада. Әби Бурда хәбәр итә, Кала дахальту гала Әби Муса фи бәйти ибнати Уммил Фадл. Бер вакыт мин ди э, Уммил Фадлның, ягъни ул Абу Муса янына керә. Абу Муса янына керә һәм Абу Муса бу вакытта Уммул Фадлның кызының өендә була. Уммул Фадлның кызының өендә була. Фагатасту фалам юшаммитни. Һәм шул вакыт Әби Бурда төчкерә, төчкерә һәм Абу Муса аңа Аллаһ, ягъни ярхамукаллаһ дип әйтми, ягъни Аллаһ сиңа, сиңа рәхимле булсын дип әйтми төчкергәннән соң. Фагатасат фәшәммәтәһа, ләкин Уммул Фадлның кызы төчкерә һәм шул вакытта Әби Муса аңа Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйтә, ярхамикиллаһ дип әйтә. Фараҗагат иля умми фаахбаратха. Һәм э, Уммул Фадлның кызы әнисе янына кайтып, моны хәбәр итә. Әйтә инде нәрсә дип әйтә? Менә э, Аби Бурда төшкерде ди. Э, аңа Абу Муса бер нәрсә дә әйтмәде ди. Мин төшкердем, миңа Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйтте. Фәләммә җаәһә калат гатаса ибни гиндак фәләм тушаммитху. Һәм инде Уммул Фадл Аби Мусаны күргәч әйтә, минем улым ди, синең янда төшкерде ди. Син аңа бер нәрсә әйтмәдең. Ягъни Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйтмәдең. Вагатасат фәшәммәтәһә, фәшәммәттәһә. Ләкин кызым төшкерде, ләкин син аңа Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйттең. Ягъни нигә шулай эшләдең? Фақала һәм шунда Аби Муса әйтә, Инна ибнәкә атаса фәләм яхмидиллаһа тәгалә ва ләм ушаммитху. Синең малаең төчкерде һәм төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтмәде. Шуңа күрә мин аңа Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйтмәдем. Ва иннаһа атасат фәхәмидәтиллаһа фәшәммәтуһа һәм э, фәшәммәттуһа ләкин синең кызың төчкерде һәм төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтте. Һәм мин аңа шуңа күрә Аллаһ сиңа рәхимле булсын дип әйттем. Фәсәми вәсәми һәм шуннан соң дәвам итә Абу Муса. Вәсәмигту Расулаллаһ, ягъни үзенең бу эшләренә, бу үзенең бу эшенә дәлил китерә. Вәсәмигту Расулаллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям якул, иза гатаса ахадакум фахамидаллаһа фашаммитуху. Мин ди Аллаһның илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям болай дип әйткәнен ишеттем. Әгәр берәрегез төчкереп, төчкереп, төчкергәннән соң, әлхәмдулилләһ дип әйтә икән, аңа Аллаһ синнән рәхимле булсын дип әйтегез. Ягъни ярхамукуллаһ дип әйтегез. Ва ин лам яхмидиллаһа газза ва җалла фала тушаммитуху. Ләкин берәрегез төчкереп, аннан соң төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтмәсә, аңа Аллаһ синнән рәхимле булсын дип әйтмәгез. Фәкаләт әхсәнтә, әхсәнтә. Һәм шуннан соң инде Уммул Фадл әйтә, әйе, син дөрес эшләдең, әйе, син дөрес эшләдең. Без э, бу хәдисне инде алган идек белән. Ләкин бу бу силсиләдә килде инде бу бөтен хәдис подробностьлар белән, ягъни э, башка э, вакыйгалар белән. Һәм монда берничә мәсьәлә бар. Беренче мәсьәлә. Төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтү. Төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтү ул пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора. Шуңа шуңа күрә әгәр без төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтәбез икән, безгә аның өчен әҗер савап языла. Төчкергәннән соң әлхәмдулилләһ дип әйтмибез икән, безгә аның өчен гөнаһ та язылмый, әҗер савап та язылмый. Бер нәрсә язылмый. Ләкин синең кырыеңда берәр кеше төчкереп әлхәмдулилләһ дип әйтсә, аңа ярхамукуллаһ, ягъни Аллаһ синнән рәхимле булсын дип әйтү ваҗиб булып тора. Вәҗиб булып тора. Һәм инде синең яныңда кеше төчкереп, әлхәмдулилләһ дип әйтә икән, син аңа ярхамукуллаһ дип әйтмәсәң, моның өчен сиңа гөнаһ языла. Моның өчен сиңа гөнаһ языла. Ә инде ярхамукуллаһ дип әйтәсең икән, Аллаһ синнән рәхимле булсын дип әйтәсең икән, сиңа әҗер савап языла. Ә синең кырыңда кеше төчкереп бер нәрсә әйтмәсә, аңа бер нәрсә әйтергә кирәк түгел. Аңа бер нәрсә дә әйтергә кирәк түгел. Дәвам итәбез.